Hayırlı kеш, efirde yanılıqlar studiyada Mindrim Mavzalova бүгінгі шығарылышты. Көптен көтірген yol, Müslim'nin birinci, ikinci, üçüncü oranlarına hem eyleniş yolda asfalt salındı. Özara salım, Rus Şugan alıcılığında özara salım hesabına başkarılgan işler jurnalistler közlüğünden. Saklanğanını saklar, rayon medeniyet yurtunda xalqni evakuatsiyalau boyunca öyrənülər ötdi. Hәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Müslim'nin birinci, ikinci, üçüncü oranlarında һәм Müslim'гә әйләнеш юлда быел асфальт салынды. Көптән көтелгән асфальт президент программасы ярдәмендә түшәлде. 17 октябрь көне юлны ачу тантанасы узды. Әлеге чарада район башлыгы Альберт Хужин, Татарстан Республикасы медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов һәм автострой подрядчы оешмасы вәкилләре катнашты. Республика президенты ярдәме белән әлеге урамнарга асфальт салу өчен 80 миллион сум акча бүленеп бирелде. Бу эшләрне Казанның автострой подрядчы оешмасы һәм Müslim'nin моз җәмгыяте башкарды. Асфальт юл нормальный, гравийный юл урына тузаны да әзаның әйме, жүрү да рәхәт. Пешератмыйсың иртәнгә барганда. Бу юлларның историясы нәрсәдән башланды. Без инде Рустам Нургалиевичка керәсе булгач, яңа глава буларак, яшь глава буларак нәрсә нинди сораулар белән керәбез микән дигәч, менә беренче булып шул юлны сорарга булдык. Әлеге урамда 200-дән артык кеше яши, шуның 100-е балалар. 3 километрдан артык юлы асфальт төшәү өчен республика җитәкчелеге зур ярдәм күрсәтте. Юлның асфальтлы булуы безгә зур куаныч. Чөнки һәркемнең инде 8 елдан йөрисе килә. Президентыбызга бик зур рәхмәтләрне белдерәбез һәм инде халкыбызга шушы юлларның кадерен белеп исән-имин генә йөрүне теләп калабыз. Юл төзелешенә кергән хезмәтләре өчен автострой оешмасы җитәкчесе Алексей Суровцев, моз җәмгыяте баш инженеры Рөстәм Шәяхмәтов һәм шушы оешманың грейдерчысы Рәмис Хафизовка район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Асфальт булугына район халкы өчен әйбәт, шул ук вакытта машина йөртүчеләр дөрес тизлекне сойлап, хәвеф-хәтәрсез генә йөрсеннәр иде. Бу урамнарда яшәүчеләрнең сөенече чиксез. Сыйфатлы итеп кыска вакытта башкарылган эшләр биредә яшәүчеләрне куандырып кына торсын, ә шоферлар тизлек режимын сакласыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Тагын бер хөкүмәт программасы үзара салым авыл җирлекләрен төзекләндерүдә ярдәм итә. Рус Шуган авыл җирлегендә республика ярдәме белән 2 миллион сумга якын үзара салым җыелган. Әлеге акчага җирлек күләмле эшләр башкарган. Шуларның берсе 48 километр юлны кыскарту мөмкинлеген бирүче күпер ремонты. Теманы Наилә Салахова дәвам итә. Быелгы үзара салым акчасын авыл җыенында халык бер тавыштан җирлеккә караган авылларны тоташтыручы күперне ремонтлауга тотуны сорый. Күпер моннан 7 ел элек яраксызга әйләнгән. Җәй дәвамында төзекләндерү һәм яшелләндерү оешмасы күперне сүтеп өр-яңадан җыйган. Сынган чирегән өлешләрне алыштырганнар, ныклы булсын дип өстәмә тимер балкалар эртеп ябыштырганнар, яраксыз хәлгә килгән тимер өстлекләрне яңартканнар. Через мост проезжают машины, ездят в Нектар, у нас там еще 3 деревни есть. Также у нас есть участки, сенокосные угодья. На будущий год надеемся, что будут косить траву, возить на тракторах. Также там у нас ягоды, грибы для людей. Все, даже соседние деревни очень желали, чтобы у нас был, конечно, действовал этот мост. Урам утларының хезмәт итү вакыты үтеп янмый башлаганнары яңага алыштырылган. Авыл урамнарын ямсызлап торучы хуҗасыз ихаталар шүп үләннәреннән төзелеш калдыкларыннан чистартылган. Җирлектә юл кырыйлар һәр даим чистартылып тора. Кышын тракторы булган җирлек кишесе белән килешү төзелеп, юллар кардан арындырыла. Җирлек башлыгының эшеннән халык бик канәгать. Альбина Юнусовна у нас хорошо работает. Сразу видно преображение села. Она сделала и заборчики, и деревья убрала, и циклоны все срубили. Площадку детскую хорошую они сделали. С приходом нового главы Басорина Альбина Юнусовна с 2018 года начала работать. Наше село начало преображаться. Гранты выигрываем постоянно с ней. Строим зимой фигуры. На эти гранты что-то делаем. Дороги делаются. Киләсе елга да инде эшләр планлаштырылган. Үзара салымны тулысынча җыя алсалар, күздә тоткан эшләрнең барысында башкарырга мөмкин булачак. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе. Ил төкерсә күл булады халык. Шуңа мисал Müslim авылында яшәүче Җәүһәрия һәм Тимирҗан Нургалиевлар йортында янгын чыгып, бөтен милекләре янып бетә. Бәләдә ялгыз калмадык диялар район хакимияте һәм игелекле райондашларыбыз Нургалиевларга ярдәм кулы суза. Толырак Лилия Шәймиева репортажында.
Үйгө от капканда гаиле башлыгы балалар белән хатада пишен икән булган. Минут эчендә бар дөньяларын йолмап алган йолкын телләреннән бер нәрсәне дә саклап калып булмаган. Biz бередә ялгыз калмадык. Рәхмәт райондашларга, авылдашларга һәм бөтен мөслим халкына, туганнарга, тумачаларга бөтенесе ярдәм итте. Шушы үйне аякка бастырыр өчен кемнең кулыннан килде шул хәтле ярдәм иттеләр. Рәхмәт. 2 ай буе торыр өчен йорт җирләрен Рустам белән Адилә Кондратьевларга бигрәк тә зур рәхмәт. Октябрь урамындагы әлеге йортны гаилә 2006 елда сатып ала. Һөнәре буенча тракторчы булган гаилә башлыгы Тимирҗан абый мөслим ашлык кабул итү һәм эшкәртү предприятиесендә хезмәт куя. Җәүһәрия апа хуҗабикә тәрбиягә 7 бала алган бу гаиләнең ни дәрәҗәдә олы йөрәкле булуын әйтеп тору кирәк микән? Оттан калмай балакайларым, Алла сакласын. Кияргә күлмәһәм дә калмаган. Аллага шөкер, күршеләрем нык, туганнарым нык ярдәм итте. Балаларым, киленнәрем, улларым бик әйбәт. Төзелеш материалларының никадәр кыйммәт булуын исәпкә алсаң, үз көчләре белән генә яңгын китергән зыянны, аның шаукымын җиңә алмаслары көн кебек ачык. Район хакимияте йортка электр линиясе сузу өчен һәм чыгымнарны үз өстенә ала. Рәсүлә белән Рәсим Шәриевләр тәрәзәләр куеп биргәннәр һәм акчалата ярдәм күрсәткәннәр. Рәсүлә белән ул Рәсим Шәрифләргә бик нык рәхмәт. Ул акчалата белән дисеңме, ул тәрәзә куyu белән бөтенесе белән дә. Анан иптәшемнең эш урыныннан КПП оешмасына, аның генераль директоры Айрат Шамсутдиновка һәм югары оешмаларына бик зур рәхмәт. Алар да акчалата бөтен строй материалларын китереп бирделәр. Ил төкерсә, күл була диләр бит. Кеше кайгысына битараф булмыйча, ярдәм кулы сузган игелекле бәндәләргә савап әҗере меңе белән әйләнеп кайтсын иде ди Нургалиевлар. Янгын булган бинада гадәттә төтен сүрем исе кала. Биредә без ят исенең булмавына игътибар иттек. Намуслы башкарылган ремонт икәне күренеп тора. Нургалиевлар ихата тутырып мал асрый, кош корт тота. Ишек алдында булган иксез-чиксез мәшәкатьләрне, көндәлек эшләрне башкарырга балалар да ярдәмгә килә. Ишле гаиләдә шатлыгы да, борчуы да уртак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Иминлек темасын дәвам итәбез. Узган атнада Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында халыкны эвакуациялау буенча өйрәнүләр үтте. Куркырлык сәбәп юк. Мондый өйрәнүләрне террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе әледән-әле үткәреп тора. Өйрәнүләрнең ничек узуы һәм җаваплы службаларның ничек реакция ясауы турында алдагы сюжетта. Сигнал килгәннән соң бина эченнән барлык кешеләр дә чыгарылды. Бер артлы җаваплы хезмәткәрләр, беренче булып полиция хезмәткәрләре, аннан соң янгын сүндерүчеләр, ашыгыч ярдәм, газ участогы хезмәткәрләре килде. Бу шартлы эвакуация иде. Ләкин бүгенге вазгыятькә бәйле рәвештә һәр чак уяу булу көн кадагындагы мәсьәлә. Район җирлегендә террор факты булу куркынычлы булса, яки террор факты булса, төрле федераль, республика һәм муниципаль службаларның бергә взаимодействиясе буенча аларның слаженный хезмәтен оештыру буенча бүген тренировка учение алып барыла. Һәм дә ки безнең инде объектка оперативный службалар тизгенә килеп җиттеләр, аварийный службалар һәм дә ки үзләренә куелган бурычны төгәл итеп үтәргә алар әзер. Террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе утырышын район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов алып барды. Без ежедневно һәр көнне бу турында эшләргә тиеш, уйларга тиеш. Без үзебезнең хезмәткәрләрне, балаларны, гомумән үзебезнең коллективларны саклау буенча эш алып барырга тиеш. Утырышта Наил Бәдретдинов район эшке эшләр бүлегенә хезмәткәрләрнең бурычларын конкретлаштырырга, мәгариф оешмалары янында хәрәкәтне чикләүне тәэмин итәргә тәкъдим итте. Социаль учреждениеларда дежурлык оештыру, җәмәгать орыннарында тәртип саклауны көчәйтү кирәклеге турында әйтелде. Шул ук вакытта социаль объектларда планнан тыш тикшерүләр, өстәмә инструктажлар үткәрергә, сак чараларын көчәйтергә тәкъдим ителде. Наиля Салахова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Республикада ел сайын йортыбыз Татарстан фестивале уздырыла. Ул халыклар дуслыгын ныгыту, күп милләтле мәдәниятне саклау, үстерү һәм популярлаштыруны максат итеп куя. Фестиваль муниципаль зона һәм республика этапларында уза. Мөслимдә узган зона сайлап алу турыннан Гөлназ Җәлилова репортажы. Сәнгать бәйрәмен район башлыгы Альберт Хуҗин ачты. Ул милләт-ара мөнәсәбәтләрне килүдә мәдәни багланышларның мөһим булуын билгеләп үтте. Кто бы ни приезжал к нам, мы с радостью всех принимаем, потому что от каждого коллектива, от каждых гостей мы получаем что-то. Мы всегда для нашего развития мы всегда получаем что-то интересное,
всегда что-то для себя записываем, и в этом мы вместе и растем. Йортыбыз Татарстан фестиваленең зона турында мөслимлеләр белән бергә Минзәлә, Ознакай, Сорман, Актаныш районнарыннан килгән артистлар катнашты. Алар вокал, хореография, инструменталь музыка номинацияләрендә көч сынашты. Бүген төрле милләтләрнең җырлары, биюләре, гореф-гадәтләре бүген сәхнәдә күрсәтеләчәк. Һәм инде монда йөзләгән ватандашларыбыз, күрше-тирә районының халкы әлеге фестивальдә катнаша. Жюри хөкеменә 70-кә якын чыгыш тәкъдим ителде. Чарада барысы 500-гә якын кеше катнашты. Һәр коллектив үзенчәлекле милли колоритны чагылдыручы чыгыш әзерләгән. Biz Sorman rayonu eski Minzelebaş medeniyet yurtundan keldik endi bugün. Şuşu Müslim rayonuna Evliya Munları deb isimlengen talançılar ansambli bilen keldik. Instrumental ansambli bu bizning. Nişe bir 3 yıl bu ansamblning tuzilganına indi 3 yıl. Bizim de Aktaныш rayonuna uyuşkan bağlanışkir ansambli 2 yıl İndiriz Şuşa ansambli yigitlerin bilen, şunday kutarika ruh bilen, sınış ruhta yaşayasın. Sorman rayonu Murtuştan ağalına keldik festivalde. Bizning şişme ansambli, türlü profesiya vakilleri, layıklı yoldağı otalar indi biz. Birge bik көңелле итеп şug'ullanamiz. Tatar халык җырларында җырлыйбыз, фольклор да бар, мөнәҗәтләр өйрәндек менә. Халык иҗатын сәхнәгә алып менүче коллективлар, аерым башкаручылар арасында яшьләрнең һәм балаларның күп булуы сөендерә. Аларның күбесе инде шактый тәҗрибә туплап өлгергән. Безнең коллективка 22 ел. Безнең җитәкчебез Резида Идусова. Без бу конкурска елда катнашабыз һәм бу юлы да без су юлы җыры белән чыгыш ясаячакбыз. Зона турында чыгыш ясаган һәр коллективка һәм үзешчән артистка катнашучы дипломы тапшырылды. Гала концертта катнашу өчен иң яхшы чыгышларны жюри сайлап алачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Гриппка һәм коронавируска каршы вакцинация дәвам итә. План буенча районда 9103 өлкән кеше, 2874 бала гриппка каршы вакцина ясатырга тиеш. Бүгенге көндә 4506 кеше вакцинация ясаткан. Бу начар күрсәткеч түгел, әмма вакцина ясатучылар күбрәк булу күмәк иммунитет өчен отышлы ди табиблар. Августтан алып шушы көнгә кадәр район хастаханәсенә өлкәннәр өчен 2810 доза Совигрип һәм Ультрикс Квадри, балалар өчен 2870 доза шул исемдәге вакциналар кайткан. Олы кешеләр үз сәламәтлекләренә битараф түгел. Ел сайын прививка ясатучыларда быел беренче тапкыр бу процедураны узучылар да бар. Инде кешегә өндәве бер үзеңнең үрнәк белән күрсәтмәче булмый, шуңа күрә без инде шулай дип уйладык та, бүген менә килеп гриппка каршы вакцина ясадык. Гел төрле күп кешеләр белән аралашырга туры, төрле чараларда катнашабыз. Гриппның инде организмда грипп белән чирләсәң, йөрәккә авырлык бирә диләр инде башка органнарга. Шуңа күрә вакцинация ясасаң, ул бөтен йонытса да алар кимрәк була. Прививка ясатыр алдыннан махсус тикшерүне узу кирәк түгел. Бердән-бер ярамый торган сәбәп булып, прививка составындагы препаратка авыр аллергия реакциясе булырга мөмкин. Хроник авырулар көчәйгән вакытта вакцина ясатуны берникадәр вакытка кичектереп торырга була. Ләкин бу вакцина ясатмаска дигән сүз түгел. Ожидается у нас все-таки сезонный подъем заболеваемости, простудными заболеваниями, в том числе вирусом гриппа. Вирус гриппа является одним из самых опасных инфекционных заболеваний среди всех острых респираторных вирусных инфекций. Вакцина, кстати, отечественная, показала себя очень достойно в плане эффективности и своей безопасности. То есть всем рекомендую, все население и жителей нашего замечательного района я призываю к вакцинации. Район поликлиникасында бу төр хезмәт көн сайын бушлай күрсәтелә. Шулай ук ясатырга теләк белдергән 30 кешедән дә ким булмаган оешмаларга барып ясату да каралган. Көннәр салкынайтып, сулыш юлы авырулары көчәйгәнче, алдан хәстәрен күреп куйсак яхшы булыр иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халыкара укытучылар көнен районда зурлап билгеләп үттеләр. Ел дәвамында уңышларга ирешкән хезмәт юлының күп өлешен мөгаллимлек эшенә багышлаган фидакарьләр мәдәният йортында хөрмәтләнде. Шун мәгънәсендә һөнәренә тугры мөгаллимнәр бәйрәме булды ул. Бәйрәмнең иң матур мизгелләре алдагы сюжетта. Мәгариф хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы Альберт Хуҗин котлады. Матур эш нәтиҗәләре белән районыбыз данын республикада гына түгел, ил күләм танытуда мөгаллимнәрнең роле зур булуын билгеләп үтте ул. Biz sizin hizmetiniz aldığında şimdi kumuldan başlayabiliriz.
Үйе салмай тәрбиетмен, қадірлі оқытушылар, бізді кіші еткендесіз. Тантанада ел дәвамында югары нәтиҗәләр күрсәткән бер төркем педагоглар бүләкләнде. Аларның һәр казанышы зур хезмәт, тырышлык, сабырлык һәм уртак хезмәт нәтиҗәсе. Укытучы һөнәре иң мөһим һәм җаваплы һөнәрләрнең берсе. Чөнки укытучы һөнәре гади генә түгел, һәм укытучы үзе дә гади генә кеше түгел. Чөнки һәр кеше тормышында ул үзенең сулышын, үзенең карашын кертә. 30, 35 һәм 40 ел гомерен педагогик хезмәткә багышлаган 20 мөгаллим сәхнәгә күтәрелгәндә зал алкышлардан тынып тормады. Бүгенге мәктәпнең төп таянышы алар. Мәктәп укытучы өчен икенче егет белән мин. Гомер буе мәктәптә эшләп, мин шуңа инандым. Мәктәпкә бару өйгә кайтудан рәхәтрәк кебек тоела иде кой вакытларда. Чөнки балалар белән аралашасың, аларның яшьлеге сиңа юга. Ничә еллар мәктәптә эшләсәм дә, минем әле һаман мәктәп белән араны үзәсем килми. Яшь кадрлар үстерү мәгарифтә актуаль мәсьәләләрнең берсе. Бүгенге тантана яшь укытучыларда һөнәргә мәхәббәт уятуда зур роль уйный. Мин Рушила мәктәбендә быел гына эшли башладым. Мәктәптә эшләргә яшь специалистларга бөтен уңайлыкларны тудырылган. Бөтен әйберләр бар. Презентацияларны, дәресләрне кызыклы итеп үткәрәбез. Бәйрәм тантанасын Мөслим гимназиясе укучылары һәм райондагы бию төркемнәренә йөрүче балалар чыгышы башлады. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбленең җырлы биюле тамашасы чараны милли рухка төрде, күңелле ял сәгатьләре бүләк итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Без гамәлләребез өчен җаваплы. Район мәктәпләрендә шушы темага тормыш дәресләре үтте. Байык төп гомуми белем бирү мәктәбендә узган тормыш дәресендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Байык төп гомуми белем бирү мәктәбендә 23 бала укый. Шуларның 8-е башлангыч сыйныф укучылары. Тормыш дәресендә урта һәм өлкән сыйныф укучылары катнашты. Кунак итеп Татмедиа акционерлык җәмгыятенең Мөслим информ филиалы җитәкчесе Римма Авзалова чакырылган иде. Кирәкле темалар күтәрелә. Тормыш өчен, киләчәк өчен. Чөнки инде бүген мәктәп баласы, иртәгә инде ул безнең җәмгыятьнең тулы хокуклы дип әйтәбез гражданнары. Алар мәктәптән чыгып киткәндә тормышка әзер булып чыгып китәргә тиешләр. Күпмедер мәгълүмат белән. Дәреснең темасы законлылык белән бәйле иде. Балалар дәрестә җаваплылык турында сүз алып барды. Хукук һәм тәртип бозу турында сөйләште. Укучылар тема буенча сорауларга җавап бирде. Кунак та үз фикерләрен җиткерде. Мәктәптә миңа бик ошый укырга, миңа математика, рус теле, татар теле, әдәбият фәннәре ошый. Мәктәптән тыш мин курайда уйныйм, курай түгәрәкләренә йөрим. Укырга яратам, олимпиадага, татар теленнән олимпиадага әзерләнәм. Бүгенге тәрбия сәгатендә без үзебезнең эшебезнең җаваплылыклары турында өйрәндек. Бу дәрестә безгә бик күп яңа мәгълүматлар алдык. Безгә бу дәрес бик ошады. Тәрбия дәресләре үз югарылыгында үтә, тормыш дәресләре. Районыбыздан Рушат Җәүдәтович узган уку елында еш бездә кунакта булды. Һәм безнең хокук органнарыннан, район ишке эшләр бүлегеннән безнең участковыйбыз Маликов Илдар, шулай ук урыннар катнаша дәресләребездә. Читтән дә бик күп безнең килүчеләребезне кабул итәбез. Тормыш дәресләрендә укучылар яңа кешеләр белән таныша, төрле фикерләр ишетә һәм нәтиҗәләр ясый. Төрле һөнәр ияләре белән очрашу балаларга һөнәр сайлауда да ярдәм итә. Мөнира Арсланова, Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Иратлар көчле җенес вәкилләре саналса да, авыл шартларында гаиләдә төп рольне хатын-кызларга үз эшләрен алырга туры килә. Күп вакыт хуҗалык эшләрен үз җилкәләрендә күтәрә гүзәл затлар. Авыл хатын-кызлары ничек яши, нәрсә турында хыяллана. Халыкара авыл хатын-кызлары көне уңаеннан хәбәрчеләребез Елгабаш авылында яшәүче Рауия Мулла Мөхәммәтов янында булып кайтты.
Сюжетыбыз геройы Рауя Мулла Мөхәммәтова белән без икмәк пешерүчеләр бәйгесендә танышкан идек. Гомерен туган җире белән бәйләгән гап-гади авыл хатын-кызы ул. Әңгәмәбез хатирәләр барлау, үткәннәрне искә төшерүдән башланды. Авылда яшәү көйләре элекке белән чагыштырганда бик нык рәхәткә чыктык. Менә бит элек без бәләкәй чакта шишмәдән сулар ташый торган көянтә белә. Утын жарып, мишкә жагып, кортайсак та, улайсак та бик әйбәт үткәрәбез инде гомерләребезне, мал-туарлар асрайбыз, бакчалар карайбыз. Менә кич инде кул эшләренә тотынабыз, инде кич кул эшләре менә бала-чагаларга башмаклар бәйләйбез, менә шундый урындык жапмалары. Мәктәпне тәмамлагач колхозда эшкә калган, 38 ел фермада савымчы булып эшләгән Рауя апа. Колхоз күтәреп биргән йортларын ире Әхнәф белән бергәләп җиткергәннәр. Парлы гомер итүләренә 43 ел булган. 2 кыз, 1 егет үстергәннәр. Мал асрыйлар, җиләк-җимеш бакчасы үстерәләр. Авылның башка хатын-кызлары белән бергә дин сабаклары алырга мәчеткә йөри. Намазга басканына сөенеп туя алмый. Әбисенең бирнәгә дип әзерләгән ашъяулык сөлгеләрен бүген дә кадерләп саклый Рауя ханым. Оныкларының, балаларының гореф-гадәтләренә, йолаларны саклап яшәүләрен тели. Менә бу шул әбекәйнең кызына әзерләгән кызыл башы тастымалы, әнкәй менә әрәм-шәрәм итмәйчә кызларыма мирас булыр дип саклаган. Менә әнкәйебез мәрхүмә инде, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Оннары менә бу безгә калган инде. Менә 2 кызым бар, 2 кызыма да шушыларны мирас иттереп калдырам. Рауя ханымны районыбызда аш-су устасы буларак беләләр. Чәк-чәк пешерергә әле дә чакыралар үзен. Авылда үтүче чаралар өчен бәлешне аңа пешертәләр. Балаларына кайткан саен 2-3 ипи пешереп җибәрә. Туганнары белән дә тыгыз аралашып яши. Авылның мәдәни тормышында актив катнаша Рауя апа. 2014 елда төзелгән мәдәният йорты авыл хатын-кызлары өчен җыелып, дөнья хәлләрен сөйләшү, хәл белешү, шәйләп, тәм-том әзерләү серләрен бүлешү урынына әверелгән. Менә шушындый матур биналарда китапхана һәм клуб белән берлектә без төрле түгәрәкләр алып барабыз. Җыелабыз өлкән апалар белән. Кичәләр, бәйрәмнәр, һәр вакыт менә шулай түгәрәк өстәлләр янында үтә. Кайсыбыз бәйли, кайсыбыз шигә инде. Үзебез пешереп алып киләбез, шунда шәйләр ашабыз, бик күңелле үзгәрәбез кешеләрне олыбыз. Монда кул эшләр белән шөгыльләнсәк, атнага бер мәртәбә мәчеткә җыелып, хәрефләр өйрәнәбез, намазга басарга өйрәнәбез. Мәчетләргә, мәдәни чараларга җыелу, кулга кул тотынып зур эшләр башкару халыкны берләштерә, бер-берсенә якынайта, дөрес юлдан тайпылмаска өйрәтә дип саный авыл хатын-кызлары. Дөньялар имин, балалар исән-сау булсын. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 15 октябрьдә халыкара Актаяк көнен билгеләп үтәләр. Әлеге дата күрү сәләте начар кешеләргә игътибар җәлеп итүне максат итеп куя. Таяк күрмәүче кешеләр символ гына түгел, аларның күзләре дә. Районда тума сукыр 11 күзләре начар күрүче 5 кеше яши. Алдагы сюжет югары табыннан Әхмәт Вәлиев турында. Югары Табын авылында гомер итүче Әхмәт Вәлиев 77 яшь. Ул 1992 елда тормыш иптәше Роза белән Үзбәкстаннан күчеп кайта. Моннан 7 ел элек Әхмәт абыйның күзенә республика хастаханәләренең берсендә операция ясала. Глаукомага ясалган операция уңышсыз була. Әхмәт абый сукырая. Иходага шигам, туалетка йөрим, туда-сюда. Даже бер вакыт мына бу елны инде бу пилканы алдым да уленне шаптым мында ихотада ирип. Нормально, можно яшәргә. Йортта җиһазлар 7 ел дәвамында урыннан күчерелмәгән. Шуңадыр Әхмәт абый өйдә җиңел ориентлаша. Шкафның кайсы почмагында нинди дару төймәсе ятканында, үзенә кирәкле башка әйберләрнең кайда саклануын да белә. Ну, постепенно зрение начарлана башлады. Ну, бик переживали инде, конечно, за это. Операцию ясаттык-та, но у меня хәзер вообще күзләре күрми. Мин ана Аллаһу Тәгаләдән сырын күзләрем ачылсын өчен, өйрәтелсен өчен, күрә башласыннар өчен. Намазны укысын, намаздан соң сырысын Аллаһу Тәгаләдән. Аллаға шükür балалар бар әле, балалар кайталар, ярдәм итеп китәләр, менә только кайтып киттеләр, күп эш эшләп киттеләр. А үзем инде кулымнан килгәнчә үзем эшлим, который чо үзем могу, шуларны үзем эшләп йөрим инде.
Кыйммәтле түбәтәй олы мөмкинлеге булса да, Әхмәт абый ерак бабасыннан калган кәләпүшен яратып кия. Күңел күзе белә күрә Әхмәт абый. Район һәм дөнья яңалыклары белән кызыксына. Әхмәт абый 5 вакыт намазны калдырмый, дугалар укып, Аллаһка мөрәҗәгать итә. Бәхетле көннәремне кайтар, күзләрем күрә башласын иде. Бу минем иң зур хыялым ди. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.